Айзирәк Гәрәева Акчура. Мінжие. Еркимбаев сезнең кемегез? Ирем. Тикшерүче ниһаят бер сорауына җавап ишетте. Башын селкеп кенә иптәшләренә чыгарга кушты. Хәзер инде үзе дәвам итәр. Кыйналудан чәч башы тузган, күз төпләре шешеп кабарган хатынга мыскыллы бер караш ташлады. Менә ул кабат тар сукмактан атлый. Алда әтисенең озынча какча җилкәсе шәйләнә. Нишләптер ашыгып атлый башлады. Намазга соңга каламы? Башка эше чыктымы? Белмәссең. Кыз шуңа аның артыннан калышмаска тырышып, йөгереп диярлек тәпиләде. Әгәр борылып караса, кызының күзләренә тулган яшьләрне күрсә, Ходаем, ни әйтер? Бәлки, булай ук ашыкмас иде. Калышмаска кирәк. Сорап калырга кирәк. Әти, ышанмыйм. Ничек моңар ышанмак кирәк? Әле халык дошманы баласы ясаганнар иде. Хәзер халык дошманы хатыны диләр. Ирем бит әти, хәрби кеше иде. Әтием, син бит акыллы, русча, гарәпчә белгән мулла, укыган, гыйлемле кеше. Син кемнәргә дошманлаштың соң? Хәзер менә иремнең шундый булганы ачыкланды. Каян? Ничек ачыклыйлар моны, әти? Аңлат, зинһар. Әти, без затлы, белемле, горур булгарлар нәселеннән. Әни белән үзегез шулай әйтә идегез бит. Сез үзегез дә шундый идегез. Тыйнак кына яшәгән, күп сөйләшеп тормас ширле әнием бит нинди көчле иде. Соң әби, дерселкеткән кортка, килеп барыбызның иманын укытып китәргә күп сорап тормас иде. Бүлмәнең кайсыдыр бер почмагыннан тык-тык машинка баскан тавыш ишетелеп ала. Күрше бүлмәләрдән ачыргаланып кычкырганнар кирәкне телә. Каршыда халык комиссары иптәш тикшерүче акыра. Советларга каршы барырга сезне кем котыртты? Еркимбаева, исемнәрен әйтегез. Бер ара ул акыруыннан туктап калды. Аннары ялт кына өстәлендә яткан бер буш кәгазьгә ашыгып яза башлады. Бала-чага белән нәрсә вакланып утыра әле ул? Менә хәзер үзе биргән сорауларга үзе үк җаваплар язып чыга, аска кул куйдырта, бетте эше. Синнән хәтәррәкләрне сындырды. Идәнгә беркетелгән урындыкка карап алды. Арестантларның сынган мизгелләрен исенә төшереп, язуын дәвам итте. Берсендә сорау алуларга, гаепләүләргә түзәр әмәле калмаган интеллигент аның үзенә ташланды. Сулыш алырга өлгерми калды. Идәнгә җәеп тә салды. Ничектер абайламый сизми калды шул. Укыган, белемле кеше шулай гомер буе урамда тукмашып йөргән төсле ташланыр дип көтмәде, күрәсең. Әзмәвердәй гәүдәсе белән өстенә ятты да, берни кычкырмый, үзе утырган урындык аягы белән башын төяргә тотынды. Башы ярыламы дип тора. Машинистка чирелдәп ишек төбендә каравылда торучыларны чакырмаса, ни белән бетәр иде. Ник, тикшерүчеләрне бит шулай сорау алганда буып үтергәннәр дә бар. Монда да булды андый хәл. Күрше бүлмәдә генә. Алар коткарырга йөгереп кергәндә, допрос үткәрүче чекист соңгы сулышын алган иде инде. Беткән баш беткән, хит булай гаепле булып үләрмен, диде халык дошманы. Аны шунда бүлмәдә үк аттылар. Аннары наркомда саклану чаралары күрелә башлады. Урындыкларны идәнгә беркетеп куйдылар. Тикшерүчеләр коралларын өстәлдә, кул сузымы урында гына тоттылар. Чөнки әллә туганнан бирле эшләп үскәнгә һәм тормыш авырлыкларына чыныкканга, әллә теге ачлык елларында үлми калган балалар булганга, халык дошманнары физик яктан бик ныклар иде.
Ташлансалар, бер үзең генә җиңмәле түгел. Алар бит котырган эт кебек, шәйнә безәрдәй булып ташланалар. Кайберләре киресенчә ялварып ялыналар. Алларына куйган буш кәгазьләргә имзаларын салырга каршы килмиләр. Шулай гаепләнүчеләрдән ялган шаһитларга әйләнәләр. Үзләре артыннан НКВД подвалларына башкаларны өстериләр. Тикшерүче үзе язды, үзе Мөнҗиягә астан гына карап алды. Каршындагы ир кеше басып тормый лабаса. 20 яшьлек иркә мулла кызы утыра. Әзергә бәзер җылы кочакта көйләнеп үскән буржуаз калдыгы. Кулак баласы. Манымы сындырасы бар. Иптәш Иркинбаева, сез халык дошманы баласы. Куегыз имзагызны. Сукмак буйлап әтисе артыннан элдерткән кичкенә кызчык олыгаеп китте. Сискәнеп, чынбарлыкка кайтты. Башына әле һаман авыртуга чыдап булмаслык итеп, ниндидер тимер белән сугып торалар шикелле иде. Акылын тупларга тырышты. Әмма шул хыяллары белән чынбарлык арасында аңлашылмый калган мизгелдә әтисе борылып басты. Күз алдына бу манзара ачык килде. Тик әтисе яшел ширәмле сукмактан ашыгып барган мулла абзый түгел иде инде. Талчыккан, борчылган, кышкы караңгы урман юлында басып тора. Соңгы тапкыр күргәндәге хәлендә. Кичерегез мине, балакайларым. Булдыра алсагыз кичерегез. Бәхил бул, кызым. Атны туп-туры өйгә алып кайтып җиткер. Абзарга кертеп куй, кызым. Курыкма, кызым, дигән сүзләре колагында яңгырап алды. Әтием, кичерү сорама. Син гаепле түгел, әтием. Мөнҗия нидер әйтергә өлгергәнче, әтисе ак кар һәм кышкы айның сүрән яктысына күмелеп югалды. Әйтерсең, ул кызына үз көчен калдырып китте. Шул көчне тойдымы Мөнҗия? Башын горур тотып, тикшерүченең күзләренә туры карады. Курыкма. Төнге урманда бүреләрдән качарга тырышканда, дилбегәне ничек кысып тоткан булса, куллары урындык читенә шулай ябышты. Аннары еллар хисабына торырлык. Әмма бик кыска мизгел яралды. Рухы күтәрелде. Каннан килгән үҗәтлек, баш бирмәс чыдамлык, бишек көйләре белән сеңдерелгән газизлек, балалык чорыннан ятланган дугалар, нәсел биргән яшәү көче, ата-ана гыйлеме, каты тәрбиясе, табигатьнең серле назы, кабатланмас тормыш моңы белән тукылган рухы калыкты. Һәм ачы моңсу хатирәләрне тибеп очырды. Авыр йөк булып өелгән зарларны чәчкәләп ташлады. Бу җирәнгеч күз киеге аңар халык дошманы баласы диме? Әле шуны танырга куша түгелме? Признаниегә кул куйдырмакчымы? Мөнҗия башы ярылырдай булып авыртуга, бөтен гәүдәсе авырлашуга карамастан торып басты. Һәр сүзенә басым ясап, мин әтисе урланган ятим бала, бер гаепсез бала. Минем әтием мулла кеше иде. Бер кайчан халык дошманы булмады. Ул хәбәрсез югалды. Әмма ул халык дошманы түгел, диде. 7 ят җирдә, туган илләреннән меңәрләгән чакрымнар ераклыкта, НКВДның төтенләп беткән, канга баткан тар бүлмәсенә шанлы татар милләтенең 2 газиз баласы, бер улы, бер кызы килеп кысылды. Әмма ни кызганыч, тирә-юнь әләк, ялган донослар, атарга, утыртырга, озатырга дигән приказлар, меңләгән үлекләр белән тулган заманның икесе ике тарафында иде.
Еркенбаева, отыр орныңа. Текшерүшенең аклы каралы тавышыннан хәтта күрше бүлмәдәгеләр тынып калды төсле. Мөнҗия исә киресенчә, үзен булдыра алган кадәр сабыр һәм тыныч тотарга тырышты. Баскан килеш кырыс тавыш белән: "Сезнең корал бар", диде. Текшерүче корал сүзе чыгуга тизрәк пистолетына үрелде. Якынрак куйды. Һәм баягыдан да катырак акырды: "Еркинбаева, утыр! Яб авызыңны! Мин сорау биргәндә генә җавап бир!" Яшь хатын өстәлдә яткан коралдан күзен алмый, аның сүзен кисте. "Минем әти халык дошманы түгел. Халык дошманы! Мин халык дошманы баласы түгел. Мин бер кайчан әтине халык дошманы дип танымаячакмын. Ат миңа!" Араларында делалар чәчелгән пистолетлы нарком өстәле. Араларында инде сәгатьләр буе барган допросның бөтен сорауларына җавап буларак яңгыраган бары бер сүз: ат. НКВД подвалларында җәзалап сындырылган арестантлар елый. Бүлмәләрдә кешелекләре боерык указлар белән сындырылган чекистлар гаепсезләрдән халык дошманы ясар өчен акыра. Нарком тикшерүчесенең признание тоткан кулы әллә үзе башлап ату белән куркыта алмый калудан, әллә ачудан калтырады. Урыныннан сикереп диярлек торды һәм барыбер изәм дигәндәй, Мөнҗияне кансыз карашы белән басарга тырышты. Аннары үзе дә абайламый калды, идәнгә кадакланган урындык аягына абынды. Шуннан тагын да кытырды. Пистолетын алып, Мөнҗия өстенә килде. "Еркинбаева! Ат!" Кыйналган, сугылган, бер сәбәпсез рәнҗетелгән Мөнҗия, бәлки соңгы мәртәбәдер дип тәрәзәгә карады. Анда инде берни күренми. Караңгы төн. Тагын бер төн дип уйлады. Әтисе хет бер баласы белән бәхилләшеп китә алган икән. Ул менә караңгы төнне бәхилләр. Әмма йөзләгән гомерләр газап утында янганны яшергән кара төн белән ничек бәхилләшмәк кирәк соң? Алайда рухы әнисеннән, әтисеннән атып калган соңгы кәлимәләрне кечкенә тәрәзәдән төнгә караңгылыкка очырды. Бәхил булыгыз. Теле исә әле генә әйткәннәрне кабатлады. Ат! Минем әти халык дошманы түгел. Мөнҗия бер кайчан да әтисен халык дошманы дип танымаячак. 21 яшьлек Илчебай кызы таш баскычтан югарыга атлады. Иң затлы, иң йомшак һәм күз явын алырлык матур келәмнән баргандай ипләп кенә басты. Бераз икеләнде, бераз каушады, уңайсызланып, куркып куйды. Хәтта бераз шикләнде төсле. Әйтерсең, таш баскыч буйлап аяклары түгел, хисләре менде. Һәр басмага бер хисе кала барды. Икеләнү, каушау, уңайсызлану, курку, шикләнү. Туктап калды. Чөнки тагын югарырак менәм дигәндә, яңа бер хис биләп алды. Күңелендә уянган тойгыны сиздермәскә тырышып, югарыга таба тезелгән таш баскыч басмаларына тирә-юньгә күз салды. Барыбер ышанмады. Ходаем, чынмы? Моңар ничек ышанмак кирәк? Хыялда гына йөзәме? Төш күрәме? Менә хәзер берәрсе: "Мөнҗия, нәрсә ая күрә йоклап торасың?" дип кычкырып җибәрсә, хыялларыннан арынганны сизми дә калыр. Яки тын алырга өлгергәнче татлы тәмле төшен онытыр. Ходаем, чынлапмы?
Барыбер ышанмый. Ышанмау хисе ай-һай башкалардан ничек авыр булып чыкты. Аягын хәтта атламас итте. Мөнҗия акрын гына чүгәләп бер басмага утырды. Йөзен мәрмәр баскыч култыксасына куйды. Ходаем, ышанырлыкмыни? Әтисенең халык дошманы икәнен танымаган Мөнҗия, тикшерүләрдән исән-имин котылгач, яңа дан белән яши башлады. Хәзер ул халык дошманы хатыны иде. Туган үскән җирендә ни өчен халык дошманы баласы булганын аңламаган кебек, хәзер ни өчен халык дошманы хатыны ясаганнарына төшенмәде. Хәтта иренең кайда икәнен дә белә алмады. Ул тикшерүләрдән соң юкка чыккан иде. Булай иза чиктерер өчен советлар алдында нинди гаепле эш кырды соң? Кемнәр генә аңлатсын? Кемнәр генә хаклыкны тапсын икән? Ни эшен, ни торыр җирен, ни кеше арасында йөрерлеген калдырмадылар. Ул янә урамда калды. Бу юлы дөрес, ялгызы түгел. Күкрәк сабые белән. Беркем якын килмәде. Хәленә кермәде. Бәлки ярдәм итә алмаганнардыр. Чөнки үз хәлләре шул чама. Кемгә үпкәлисең? Кемгә ачуланасың? Халык дошманы хатыны буларак эт типкесендә калган көннәрендә урамнан узып барышлый диварга әйләнгән бер белдерүгә күзе төште. Берничә ел гына эшләп килгән Кыргызстан филармониясенә биючеләр кирәклеге турында язылган иде. Җырчы яки музыкант түгелен. Кирәк дисәләр, биергә дә әзер ул. Мөнҗия бәхет кошын тоткандай шунда чапты. Юлында очраган белдерүне Ходай ярдәм итеп кабул итте. Аннары инде бер-бер артлы тезелеп киткән вакыйгалар аны Казанда өзелеп калган сәнгать дөньясына бетереп алып кирип китте. Югыйсә, аның нәни сабыен багып, әни булганына сөенеп шатланып бераз өйдә утырыр чагы иделә. Ләкин нәрсә генә әйтсәләр дә, юлына чыккан эштән баш тарта алмас. Чөнки аңар хәзер бу мөмкинлек сәхнәдә булудан бигрәк ризык табу, алга таба яшәп китү, аякка басу, көн күрү өчен бик кирәк. Кызы ялгыз, караусыз түгел. Тегендә монда китәсе булганда, авылдагы әбисе бабасы янында калдырып торыр. Алар Мөнҗияне киленебез дип яратып кабул итмәделәр. Аңа карамастан, оныкларын үз итәрләр. Хактан үз иттеләр. Әмма үз итү артыгы белән ташыды. Баланы анасыннан читләштерүгә кадәр барып җиттеләр. Чөнки алар өчен Мөнҗия чит җирләрдән килгән килмешәк. Улларына тиң түгел хатын иде. Малайлары Кыргызстанның иң җитез, өлгер, батыр яугирләреннән берсе бит. Алар турында халык телендә сүз күп йөри, дан җырлана. Кылычлары белән һавага очырган җепне кыл урталай yüзәләр икән. Менә шул баһадир уллары юлына каян чыкты бу хатын? Хараплар гына булды. Балалары башына килгән бәхетсезлекләрдән шашкан кайнанасы белән кайнатасына ни дияргә белмәде Мөнҗия. Ни дисен? Сабые бу дөньядагы иң якын кешеләре, әбисе бабасы янында дип тынычланды Мөнҗия. Мөшкел хәлләрдән, чарасызлыктан котылырга җан тартышты. Ни кадәр генә кешегә санамаска, юкка чыгарып ташларга тырышсалар да, эчке бер сиземләү, ныклык белән тормыш авырлыкларына, юлында очраган ике йөзле, ялган, акылсыз, юньсез бәндәләргә, шулар белән бергә идеология басымына каршы көрәште. Үзе белгәнчә, үзе аңлаганча, дөрес дип тапканча туры юлдан барырга, тормышын җайларга тырышты. Юкка гына утынны кискән яксын, баланы тапкан баксын димиләрдер. Әмма Мөнҗия моны еллар узгач кына аңлады. Нәкъ менә шул
тормышта үз урынын, үз ипиен табарга тырмашкан берничә ел эчендә, кызыннан аерылып торган айлар аркасында баласының бер бөтен мәхәббәтеннән үзенә бары бер кисәк өлеш кенә калганын күреп әрнеде. Кызы өчен әби-бабасы сүзе күп нәрсәләрдән өстен чыкты. Тик узган болытны тотып булмый шул. Совет иле никадәр бөек ил булса, аның сәнгате дә шул дәрәҗәдә булырга тиеш. Дөнья күләмендә караганда классик опера музыка өлкәсенең иң мәртәбәле баскычы. Патша Россиясы заманында Чайковский кебек даһи композиторлар рус классик музыкасын югары дәрәҗәләрдә тота алганнар. Әмма 17нче елгы инкыйлаб һәм аннан соң килгән дистә еллар эчендә опера сәнгате Совет партиясын һәм кызыллар җиңүен данлаган идеология әләменә төрелә. Туган бала заманасына охшар дигән төсле, кызыл биләүсәдә кызыл опера елый. Опера ул чит ил мәдәнияте. Россиядә исә ул байлар, югары катлам әһелләре өчен яратылган бер музыкаль жанр буларак кабул ителә. Күренеш дип әйтергә дә кирәктер. Опера карар өчен театрга бару, анда башка байлар белән танышу, үзеңне күрсәтү, иркенләп кәеф сафа кору бер вакыйга булган. Шул сәбәпледер эшче һәм крестьяннар опера никадәр кызыллар идеологиясын алга сөрергә тырышуга карамастан бик якын итмәделәр. Совет идеологлары, талантлы сәнгатькәрләр күрәсең моны яхшы төшенә. Кызыл биләүдә шыңшыган иҗат белән бөеклек яуланмый. Шул чор вәзгыятенә һәм идеологиясына таянган яңа юл сайлана. Халыкчан опера сәнгатен торгызу бурычы куела. Инкыйлабка кадәр инде милли композиторлар баш калкыта башлавы билгеле. Димәк, җирлек тә бар. Шулай итеп, 1930-1940 елларда рус опера сәнгатенең үзенчәлекле яңа чоры башланып китә. Аның татар, башкорт, кыргыз, казак һәм башка телләрдәге төрләре барлыкка килә. Мәскәү, Санкт-Петербург кебек шәһәрләрдә музыкаль белем алган, патша заманы музыка белгечләре ирешкән бөеклекне аңлап калган, яңа заман сулышын тойган талантлы композиторлар республикаларга җибәрелә яки төбәкләргә чакырып алына. Алар алдына гасырлар дәвамында буыннан буынга, телдән телгә күчеп сакланып килгән милли рухи мирастан яңа совет сәнгате торгызу бурычы куела. Туган җирне олылаган, ватанпәрвәрлекне данлаган милли опералар иҗат итүгә өстенлек бирелә. Совет заманында төрле халыклар дуслыгы дип милли мираска мөрәҗәгать итү бик матур бер адым кебек тоела. Әлеге адым миллилекне күтәрү, барлау, үстерү ниятеннән бигрәк халыкка якын, халык аңлаган фольклорны совет иле мәнфәгатьләрендә файдалану ниятеннән ясала. Аяк бер тарафка да эз калдырмый атламас. Ул вакытлар тарихка музыкаль үсеш күзәтелгән, классик музыка халыкчан төсмер алган еллар буларак кирип кала. Төрле республикаларда ачылган милли опера һәм балет театрлары, яңа классик әсәрләр моны дәлилләп тора. Әгәр дә Мөнҗия танылган композитор Нәҗип Җиһанов жюрилыгында узган җыр олимпиадасында югары бәя алганнан соң музыкаль белемне Казанда алса, ни булыр иде икән? Бәлки булай килеп чыгар иде дип күз аллаганда, хыялларыңа чик куймасаң, әллә нинди фаразларга мөмкиндер. Тик чын барлыкта заман төшенчәсе Бөек СССР дип аталган илнең кайсы гына шәһәрендә яшәсәң дә, гомеркәйләргә, вакыйгаларга бик охшаш калыплар әзерләп торган шул. Күпләрнең балалык елларында иң газиз кешеләрен репрессия ашый. Нәтиҗәдә алар асрамага калган, балалар йортына эләккән. Мондый охшаш балачак бик күп татар гаиләләре балаларына хас. Күбесе нәселдән килгән гыйлемне үзләрендә туплап, мәртәбәле, талантлы затлар булып җитлегә. Кайсына алга таба халыкка хезмәт итү бәхете тәтегән, кайсына юк. Тагын да зуррак эзәрлекләүләрдән башлары чыкмаган.
1930-1940 елларда Казан музыка мәктәбендә, аннары Мәскәү консерваториясында укыган Нәҗип Җиһанов композитор буларак таныла башлый. Һәм ул Кашкын операсын иҗат итә. Әлеге әсәр белән Казанда опера театры ачыла. Аннары филармония, композиторлар берлеге оештырыла. Татар композиторлары татар авылларына йөреп, борынгы көйләребезне туплыйлар, өйрәнәләр, аларны классик музыкантлар башкарырлыгы рәвешкә җиткерәләр. Кабатланмас рухи мирасыбызны сакларга, башкарырга, зур сәхнәләрдән тәкъдим итәргә тырышалар. Шул заманнарда Нәҗип Җиһановның Актаныш якларына кайтуы, халыктан шактый көйләр туплавы мәгълүм. Кызганыч, замана калыбы аерым кешеләргә, вакыйгаларга гына түгел, ирекле, бер нинди шикләүләр кабул итмәс иҗади, мәдәни рухи тормыш өчен дә әзерләнгән була. Шул сәбәпле һәр өлкә заман калыбында шиләнә. Коммунистлар идеологиясына каршы килүчеләрне эзәрлекләү, идеологиягә туры килмәгән рухи байлыкны юк итү, уй-фикерләрне, иҗади эшләрне мең кат тикшергән цензурадан үткәрү берсе дә шитләтеп узмый. Бер нигә карамастан, бөтен илдә патриотик күтәренкелек, ватанпәрвәрлеккә дан җырлана. Хезмәт кешесе күкләргә чөелеп мактала. Яңа совет геройлары калка. Совет кешеләре күтәренке теләк омтылышлар белән социалистик фикерләргә чын күңелдән ышанып, яңа тормыш корырга омтыла. Һәр төбәктә диярлек профессиональ яктан әзер музыка белгечләренең җирлек менталитетын, гореф-гадәтләрен, җыр-биюләрен, моң-сагышларын белгән, күреп үскән самородоклар белән бергә тандем эшләүләре, иҗат итүләре үрнәк бер күренеш буларак күзәтелә. Шундый тандемнар янына Мөнҗия кебек талантлы яшьләр туплана. Совет сәнгате сукмагына аяк баса. Әлбәттә, әгәр ул Казанда калган булса, аның музыка өлкәсендә үсеше бала чагында сеңдергән татар милли көйләре нигезендә барыр иде. Ул совет җырлары белән бергә бормалы озын көйләрне татар профессиональ операларында җырлар иде. Балачак язмышлары аваздаш бөек татар композиторлары, музыка белгечләре янында татар музыка сәнгатенә армый-талмый хезмәт итәр иде. Ләкин барыбер заман калыпларында иләнер, шиләнер иде. Ә иләнү-шиләнүләр ниләргә китерер иде? Кем дә фаразлый алмас. Казанда 1938 елда халыкның ирек һәм бәхет өчен көрәшен чагылдырган, Пугачев явы вакыйгасын үз эченә алган һәм татар халкы милли көйләре, биюләре белән үрелеп барган Кашкын операсы әзерләнсә, Фрунзедагы композиторлар кыргыз халкы мирасына мөрәҗәгать итә. 1939 ел язында Мәскәүдә кыргыз сәнгать декадасын уздыру планлаштырыла. Менә шушы зур ил күләм чарага әзерлек кысаларында 1936 елда Кыргызстанга Мәскәүдән композитор Владимир Ферре чакырыла. Ул үзенә иптәшкә дусты Владимир Власовны ияртә. Мәскәү белгечләренә Фрунзеда 3 музыкаль спектакль, шуның берсе опера һәм зур концерт программасын әзерләү йөкләнә. Бу вакытта әле Кыргызстанда музыкаль театр, оркестр, хор, балет, опера җырчылары булмауны исәпкә алганда, ни дәрәҗәдә зур бурычны тормышка ашыруларын күз аллавы кыен түгел. Шунысы гаҗәп. Гомердә беренче тапкыр күргән шәһәргә, җирлеккә киләләр дә, җиң сызганып эшлиләр. Кыргызстан буйлап талантлар эзлиләр, труппа оештыралар. Җирле халык моңында тәрбияләнгән талантлы кыргыз композиторы Абдулас Малдыбаев белән берлектә беренче милли операларны иҗат итәләр. Малдыбаев кыргыз халык җырларын, көйләрен башкара. Ферре һәм Власов аларга нигезләнеп симфоник музыка яза. Үзләренә, башка музыкантларга, язучыларга, режиссерларга, җырчыларга, биючеләргә, рәссамнарга, сәхнә киемнәрен әзерләүчеләргә бер кемгә тынгылык юк. Өлгерәсезме?
Нинди әсәр, нинди җыр башкарыла, сәхнәгә ниләр куелачак? 101 сорау Мәскәүдән явып тора. Тегесен монысын тикшерүчеләре килеп тора. Гомумән, театр кырмыска оясын хәтерләтә. Репетицияләр иртәннән башлана, төнгә кадәр дәвам итә. Бер рольгә берничә җырчы әзерләнә. Дәүләт заказын үтәүгә шул дәрәҗәдә югары таләпләр куела, аз гына кыек бер эш кырсаң, башың белән җавап бирәчәксең. Менә шундый шартларда бу эшлек беренче кыргыз операларын иҗат итә. Данлыклы яңа Айшүрәк операсы әзерләнә. Әлеге әсәрнең нигезе итеп кыргызларның буыннардан буыннарга тапшырылып килгән бөек Манас эпосыннан бер өлеш сайлана. Эшлек әзерләгән һәм тарихка беренче профессиональ кыргыз операсы буларак кереп калачак эпик музыкаль әсәрдә колоратур сопрано тавышлы җырчы буларак Мөнҗия Еркембаева Колыман ролен башкара. 1939 елның май ае. Сирень, шомырт чәчәкләренең яз кояшында иркәләнеп, тирә-юньгә ямь биреп, хуш ис таратып утырган көннәре. Мәскәүгә кыргыз мәдәнияте декадасына поезга төялеп килгән 300ләп сәнгатькәрне шул яз чәчәкләре гөлләмәләре каршы ала. Аклы-каралы фильм төшереп йөрүчеләрнең зур-зур камералары каршында гөлләмәләр тоткан шат күңелле Совет Кыргызстаны кешеләре елмая. Бу эпопея. Җырчылар һәм биючеләр, акыннар һәм халык мәшһүрләре кояшлы Кыргызстаннан башкалага, Бөек Сталинга ирекле кыргыз халкы сәнгатен күрсәтергә килде. СССР халыкларының нык һәм таркалмас Сталин дуслыгына дан. Күп милләтле Советлар Союзының ирекле халыклары вәкилләре иптәш Сталинга кайнар мәхәббәтләрен, тугрылык һәм рәхмәт хисләрен белдерә. Юлбашчыбыз, укытучыбыз, дустыбыз, яраткан Сталин тирәсенә һәм большевиклар партиясына тупланган 183 миллионлык Совет халкы коммунизмның яңа җиңүләренә бара. Аклы-каралы фильмнар шат йөзләргә һәм шигырьләргә бай. Хәтта аларның кайберләре тавышсыз, шигырьләр исә язып кына күрсәтелсә дә яңгырап тора кебек. Декадада катнашучылар өчен махсус әзерләнгән табында исә киресенчә тынлык хөкем сөрде. Чөнки түрдә Совет кешеләренең укытучысы, дусты, яратканы һәм юлбашчысы үзе. Ни уйлый, ни карый, аңламассың. Мыек астыннан гына елмаеп сәламләде, тост әйтте. Озын өстәл буйлап әле генә сәхнә түрендә йөзләгән тамашачыны мөкиббән иткән артистлар тезелгән. Алар чор тарихына, кыргыз опера һәм балет театрына Ленин орденын яулаган сәнгать әһелләре булып кереп калучылар. Гүя хәзер башкалага алып килгән таулар горурлыгы, күкләрдә йөзгән кошлар нәфислеге, акыннарның тарихи кабатланмас аһәңе тамаша рәвешенә кереп сәхнәдә калган. Өстәл янында үз алларына карап, тын гына кыргыз совет кешеләре утыралар. Хәер, барысында кыргыз дип әйтү дөрес булмастыр. Араларында руслар, ахоллар, яһүдләр һәм тагын башка милләт балалары бар. Мөнҗия дә бит менә кыргыз операсына нигез салучыларның берсе. Татар кызы. Һәм нәкъ менә ул тыныч кына утыра алмады. Күңелендәге яшәү дәртен, рухи көчен бер кайда һәм бер кем алдында яшерергә өйрәнмәгәнгәме, кызыксынуын җиңә алмадымы, үз карашын түбән тота алмады. Иптәшләрен, халыклар атасы янында тын алырга куркып утырган абзыйларны күзәтте. Бар да аңардан куркалар. Куркулары башларын идергән төсле. Шунда аның акылы бик яшь булуга карамастан, совет тормышының күп төрле ягын күргәнгәме, үзенә бер ачыш ясады. Менә алар, уенчылар, махсус язылган опералар, җырлар, биюләр аша
кыргыз халкының бай рухи мирасын, бүгенге казанышларын тәкъдим итүчеләр. Сәхнәдә бит алар чын иделәр. Ә хәзер табын янында исә, киресенчә, ниндидер бер ясалма тамаша бара төсле. Алар барысы совет кешесе дип аталган рольне уйный. Бары бер кеше генә бүтән рольдә түгелме? Халыклар атасы бер кулы белән мыегын бөтереп алды. Кулындагы стаканнан су эчеп куйды. Берничә минут шулай тоткарланып, тостын әйтеп бетергәч, чыгып китте. Фикердәше Берия калды. Шул вакытта бер музыкант рус егете Мөнҗиягә терсәге белән төртте. Пышылдап кына әйтте: "Муся, ки башыңны, тик кенә утыр. Берияның күзе төшмәсен." Күпереп торган бөдрә чәче, алма битләре, ычкын чәчеп торган күзләре чыннан да аны башкалардан шактый аерып тора иде. Озын чәчләрен маңгай турысыннан икегә ярып, артка үреп төшергән. Артык бер хәрәкәт ясамас кыргыз кызлары янында бигрәк тә. Мөнҗия эченнән генә Аллам сакласын диде. Тыныч кына ашавын дәвам итте. 10 көн дәвамында гөрләп барган кыргыз мәдәнияте декадасы тәмамланганнан соң, мактау зурлау сүзләре, дәүләт бүләкләре өләшенде. Иң талантлы дип табылган артистлар Мәскәү консерваториясының яңа ачылган кыргыз бүлегенә кабул ителде.